Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 6 февраль, сишәмбе. Студияда сезне мин Эльза Ахмеджанова сәламлим. Көн дәвамына җитәрлек күтәренке кәеф, уңышлы, матур көн теләп калам. Әлеге теләкләргә тапшыруыбызның иҗат төркеме дә кушыла. Бүген уңай фикерләр көне. Матур фикерләр якты һәм позитив кәеф китерә. Алар яңа идеялар тудыра һәм тормышны яхшыга үзгәртергә этәрә. Бүген көндәлек мәшәкатьләрдән игътибарны читкә юнәлтү һәм яшәү мәгънәсе турында уйларга киңәш ителә. Галимнәр белдерүенчә, замана кешесе тормыш шартларын яхшыртуда фикер һәм ниятләрнең көчен бәяләп бетерми икән. Бәйрәм кешеләрне үз-үзләренә игътибар итәргә, якын ара һәм киләчәккә планнар төзергә чакыра. Бүгенге көнгә кереп калган башка вакыйгалар турында алдагы минутта карап китик. Ел сайын 6 февральдә бөтен дөнья кәрәзле телефоныннан баш тарту көнен билгеләп үтәләр. Соңгы 10 елларда кесә телефоннарының файдалымы, зыянлымы икәне турында бәхәсләр күп бара. Мобиль телефоннар кулланучыларның шактыйында бәйлелек китереп чыгара. Беренче чиратта бу үсмерләргә кагыла. Кесә телефонсыз көнен 2001 елның француз журналисты Фил Марсо тәкъдим итә. Бүген халыкара барменнар көне. Бу кешеләрнең һөнәрләре автобус йөртүчеләрдән, укытучылардан һәм янгын сөндерүчеләрдән бердә ким түгел. Кайвакыт барменнар аякта тәүлек буе диярлек үткәрә. Моннан тыш алар бик яхшы психологлар, тыңлый һәм хәтта эшлекле киңәш бирә беләләр. Еш кына беренче караштан клиентның яраткан эчемлеген чамалап алырга сәләтле. 2004 елның 6 февральдә Таиланд күгендә гаҗәеп атмосфера күренеше күзәтелә. Бер юлы 357 парашютчы гаять зур чәчәк төзи. Шулай итеп спортчылар һава акробатикасында яңа дөнья рекорды куялар. Таиландка дөньяның 42 иленнән алдынгы парашютчылар килә. Казанда эшләп килүче яшь модельерлар мәктәбендә беренче сәнгать киңәшмәсе узды. Моның ише проект республикада гамәлгә беренче тапкыр ашырыла. Шуңа да аны уникаль дип әйтеп була. Кызлар беренче тапкыр үзләрен чын мәгънәсендә иҗатчылар итеп хис итте. Янәшәләрендә әниләре һәм җитәкчеләренең булуы да яшь модельерларда ышаныч тудыра. Булачак модельерлар аларына зур максатлар куя. Гаилә елына багышлап, әни һәм мин исеме астында милли кием коллекциясе булдыру өстендә эшли алар. Балалар әниләре белән бергә модельерлар гына булып калмый, үзләре тегеп, үзләре үк тамашачы хозурына киемнәрен тәкъдим итәчәк. Хатыннарга бик килешә торган иҗат формасы инде шундый менә уйлап табып, үзе кулы белән тегеп, ул монда башында эшли инде, менә ул аны уйлап таба, аннан үз куллары белән эшли. Аннан үзенә кия дә көзгегә карап, үзенә соклана, безгә чыгып мактана инде дигәндәй менә минемчә бу кызлар өчен бик туры килә торган. Кызлар шөгыльләнүче яшь модельерлар түгәрәге уникаль, чөнки ул Казанда бердән-бер. Безнең Рөстәм Нургалиевич та әйткәне, милли киемне матур иттереп бирергә кирәк дип. Менә безнең балаларыбыз ничек бирә икән, аларның нинди хыяллары бар икән. Менә шаңарты тондык тагын, Алла берсә көтәбез аларның эшләрен. Безнең менә бу модельер мәктәбе бердән-бер мәктәп. Андый мәктәп безнең Татарстанда булганы юк иде, чөнки бу модельер мәктәбе балалар өчен, студент түгел, техникум укучылары түгел, балалар, мәктәп балалары өчен. Беренче тапкыр менә шундый мәктәп ачылды. Кайчандыр банк белгече булган Наилә Сөләйманованың яшь кызларны тегү серләренә өйрәтү күптәнге хыялы була. Кул эшләренә хирслекне бала чакта аңа дәвәнисе Разия тәрбияли. Аны искә алганда Наилә ханымның күзләре әле дә яшь белән тула. Рәхмәте зур аңа. Кызларының кул эшләренә кызыксынуын күргәч, әти-әнисе Наиләгә тегү машинасы бүләк итә. Уенчык була ул. Кыз да бит әле балалар бакчасында гына тәрбияләнә. Садикка йөргәндә инде ул инде курчакларга киемнәр. Шуннан башладым инде мин аны. Тегергә башладым. Аннары инде мәктәптә баштан
бәйләдем дә инде мин аны, бәйләргә дә өйрәтте мине дәвани. Беренче класста үземә перчаткалар бәйләгән идем, менә 5 бармаклы бияле инде. Аннары 5-нче класста свитер бәйләгән идем, зур үземә инде менә бик нитеп йөрдем инде мин аны мәктәпкә киеп, менә үзем бәйләдем дип инде горурланып. И 5-нче класстан ук инде технология дәресләре, әле ул технология дип аталмый иде, труд дәресе дип атала иде. Фартуктан башладылар инде программа, мәктәп программасы инде. Үсә төшкәч, әнисенең бөтен киелмәгән күлмәкләре эшкә китә. Мәктәп тәмамлаганда шул кадәр остара кинойлә чыгарылыш кичәсенә үзе теккән күлмәк кия. Бүген кибет киштәләре кием салым белән тулганда, күбесе төймә тегеп утырырга иренгән чакта, биредәге кызларның тегү белән кызыксынулары гаҗәпләндерә. Мәрьям Җамалиева түгәрәктә 3 ел шөгыльләнә. Кичкенәдән рәсем, иҗатка тартылгач, әнисе тегү серләренә төшенергә биргә алып килә. Мәрьям бала чагыннан үзенә кием сайларга ярата иде. Мин алган киемнәрне кайбер чакта мин моны киемим дип әйтә иде. Без кибеткә керсәк, ул менә өйдә нинди киемнәрен барын искә алып, менә мин бу итәкне, менә теге лосиналар белән, теге носкилар белән киярмен дип, менә шулай башында үзенең өйдә булган әйберләрен тотып, инде алдан үзенә образлар уйлап табып, менә шулай сайлый иде бала чагыннан киемен. Аннан кече кызым тугач, аның ниндидер кичкенә носкилары калган иде, мин әйтәм, Мәрьям кисеп ал, уйна дип бирдем Мәрьямгә. Мәрьям, димәк, аңа 7 яшь иде, ул шул носкиларны алып, курчакларына шундый матур киемнәр ясады. Мин карыйм, ул менә ничектер чынлап та дизайнер кебек. Аның хәзер өйдә дә машинкасы бар. Ул өйдә менә үзе теккәндә, ул күпчелек кием тегергә, я кием, я уенчыклар тегә. Нигә мин әле тегергә телим генә, сеңлемә һәм энемә футболкалар, кофталар, башлыклар тектем. Милли киемнәргә аерым мөнәсәбәт. Аларны иҗат иткәндә тарихи нечкәлекләрне дә истә тотырга кирәк. Шуңа да татар костюмы тарихын кызлар әниләре белән тирәннән өйрәнеп, иҗади җимешләрен төрле мәйданчыкларда күрсәтергә хыялланалар. Үзебезнең балаларыбызга яңа юл күрсәтәсебез кирәк. Чөнки бүгенге көндә иң кирәк әйбер ул профориентация дигән. Профориентацияны дөрес бирү. Менә эш профессиялары хәзер бүгенге көндә юкка килеп чыкты. Кызларыбыз гына түгел, әниләребез, аларның әниләре дә тегә белми. Кызганычка каршы, безнең инде борынгы заманнарда бирнәне үзләре теккәннәр, үзләре әзерләгәннәр, үзләре чиккәннәр, һәм инде монда күндә итек басуда бөтен нәрсә безнең милләттә булган. Менә шул югалган осталыклар, бәлки шуларны да әзрәк күтәреп, менә яшь буынга күрсәтәсе һәм таныштырасы һәм өйрәтәсе килә. Жир йоклый тыныч, күреп тәмле төш. Уяныр әле, тукта, үтсен кыш. Габдулла Тукай. Сез хәерле көн Татарстан тапшыруын карыйсыз. Күтәренке кәеф юлдаш булсын дигән теләктә калып, дәвам итәбез. Психология күзлегеннән чыгып гаилә ул нәрсә? Бәхетле гаилә. Гаиләнең нинди төрләре була? Әти кешенең гаиләдә роле нинди? Балалар тәрбияләү белән генә шөгыльләнгән әниләр җәмгыятьтә үз урыннарын таба аламы? Сораулар күп. Гаилә елы уңайыннан без психология белгече Вәсилә Шәмсевалиевадан аңлатмалар бирүен сорап мөрәҗәгать иттек.
Бүген без гаилә тормышында психологияның әһәмияте турында сөйләшәбез. Гаиләне без тулы бер система итеп күз алдына китерәбез. Ләкин шул ук вакытта гаиләнең берничә әгъзадан торуын да онытмаска кирәк. Биредә берничә буын әгъзаның да булуын истән чыгармаска кирәк. Һәрбер шәхес гаилә тормышына килеп керә икән, ул үзенең аерым шикләре, психологик шикләре белән, үзенең кызыксынулары, мәнфәгатьләре белән килеп керә. Һәм инде алар үзара аралаша башлаганда, нәкъ менә шушы шәхси шикләрнең булуын онытмаска кирәк. Гаилә әгъзалары бергә яшәсәләр дә, бер территорияда, бер фатирда, бер психологик кыр эчендә булсалар да, аларның үзләренең дә шәхси кырлары, шәхси территориялары бар. Әгәр дә инде гаилә әгъзалары бер-берсенә керешеп бетеп, бөтенләй дә үзләренең шикләрен сакламыйча яши башлыйлар икән, бу гаиләне тотрыксыз итәргә мөмкин. Яшь гаиләдә еш кына шуны күзәтергә мөмкин. Ир белән хатын бергә яши башлыйлар да, өйләнешәләр дә. Хәзер инде минем дусларым, алар синең дуслар, минем кызыксынуларым, синең кызыксынулар дип бергәләшеп яши башлыйлар. Бу очракта кешенең үзенең шәхси теләкләрен башка кешенең теләкләренә корбан итү куркынычы бар. Шуңа күрә һәр вакытта да үзегезгә шундый сорау бирегез. Миңа чыннан да бу дуслар белән аралашу ошыймы? Бу миңа кирәкме? Мәсәлән, миңа чыннан да аның белән балыкка бару кирәкме хәзер? Бу чыннан да миңа ошыймы? Әллә мин аны рәнҗетмәс өчен, аны үпкәләтмәс өчен генә эшлимме дип әйтергә кирәк. Әгәр дә без озак еллар дәвамында шәхси теләкләрне күрмичә, бары тик башка кешенең теләкләре белән генә яшибез икән, бу очракта берничә елдан соң мондый гаиләдә бер-береңә керешеп бетү күзәтелергә мөмкин. Бу инде гаиләнең таркалуына да китерә ала. Гаиләдә берничә кеше булырга мөмкин, ләкин ир белән хатын бергә гаилә төзиләр икән, бу инде тулы бер гаилә булып санала ала. Әти-әниләр баланың яшь үзенчәлекләреннән чыгып, аңа ул үзе ала алганча ирек бирергә тиеш. Мәсәлән, каядыр 3 яшьләргә җиткән вакытта инде бала үзе киенә, ул инде үзе ашый, үзенең уенчыкларын үзе җыя. Әлбәттә, аларны сез теләгәнчә эшләмәскә мөмкин, ләкин аңа комачау итәргә кирәк түгел. Бу этап аның әти-әнидән аерылуының төп этапларының берсе булып санала. Соңыннан әле ул тагын 7 яшьтә, 14 яшьтә шулай ук әти-әнидән аерылып чыгачак һәм әти-әниләрнең моңа комачау итмәве кирәк. Баланың да үзенең мәнфәгатьләре бар, кызыксынулары бар. Аның кичкенә генә территориясе бар, шул хакта онытмаска кирәк. Әгәр дә мөмкинлек булып баланың үзенең бүлмәсе була икән, әти-әниләр әлбәттә бүлмәгә шакып керергә тиеш. Һәм инде бала үзенең бүлмәсендә бикләнеп тә утырырга мөмкин. Моның бернинди начар ягы да юк. Чөнки ул үзенең эчке дөньясында үзе белән генә калып, үз эшләре белән мәшгуль була ала. Һәрбер шәхес, гаиләнең һәрбер әгъзасы шушы без территориясына үзеннән нәрсә дә булса алып килә. Мәсәлән, мин киләм дә сиңа тәкъдим ясыйм, әйдә без бүген кич театрга барыйк. Ул әйтә, мәсәлән, минем театрга барасым килә, минем футболга барасым килә. Ярар, кайда безнең бергәләшеп барасы килә? Мәсәлән, безнең бергәләшеп туганнарга кунакка барасы килә. Ярый, мин театрга барам, син футболга барасың, ә менә бергәләшеп туганнарга без шәршәмбе көнне кич белән барырбыз. Менә шушы без территориясына һәрбер гаиләнең нинди дә булса өлеш кертүе гаиләнең тотруклы булуының нигезе булып тора. Ләкин шул ук вакытта бездән башка гаиләдә әле мин дә бар. Мин һәм мин. Мин һәм син түгел, мин һәм мин. Мин дә шәхес һәм ул да шулай ук мин. Һәм менә башка кешенең шушы мин булуын, шәхес булуын да хөрмәт итә белергә кирәк. Агач тамырлары белән нык булса, кеше гаиләсе белән ди халык мәкале. Парлыларның канатлары сынмасын, ялгызлар үз тиңнәрен тапсын. Һәммәбезгә дә гаилә бәхте насыйп булсын. Мин Әза Әхмәтҗанова сезнең белән саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.